Икенче ел рәттән Заречный сәламәтләндерү ял лагерендә мөселман отряды эшли. Быел да 38 бала сәламәтлекләрен ныгытып кына калмыйча, дин нигезләренә өйрәнәчәк. Расим Маняпов бирегә икенче елын килә. Ләкин быел ул гади ял үтүче бала гына түгел, Әйдәманның уң кулы дисәк тә була. Буш вакытларында Расим үзеннән кечерәк малайларны арабча укырга һәм язарга өйрәтә. Миңа 14 яшь, безгә генә балалар, беренче елга балалар килделәр. Миңа Вафатының бу шушысы булып, 2 бала бирделәр. Мин аларга алфавит хәрефләрен әйтәм, укырга өйрәтәм. Аларны яздыртам. Миңа монда бик кеше, без монда унибыз, намазлар укыйбыз, өйрәнәбез, гарәпчә анда намазлар өйрәнәбез. Мин монда командир отряда, мин булышам бөтенесенә карыйм, чтобы тәртипле булды, пример күрсәтәм. Лагерда ял үтүче мөселман балалары башка малайлар һәм кызлардан бер нәрсәсе белән дә аерылмый. Түбәтәле малайлар, яллык бәйләгән озын матур күлмәкле кызларга биредә беркем дә гаҗәпләнеп карамый. Бары ял үтү программасына гына бераз үзгәрешләр кертелгән. Шушы дини тәрбия лагере безнең өчен ул бик кирәкле бер. Чөнки безнең шушы тәрбия лагерьләрендә безнең балаларыбыз дин дәресләрен өйрәнәләр. Беренчедән инде әдәп-әхлак дәресләре, зурлар хөрмәт итү, әтиәнне хөрмәт итү, әтиәнне тыңлау, чисталыкка өйрәтү. Икенчедән әлбәттә инде шушы балаларыбызга шушы гарәп алифбасын өйрәтү, намазлар укырга өйрәтү. 5 вакыт намаз безнең көндәлектә. Сәгать 3-тә иртәнге намазга туру, биек норатлар арасына бергәләп намаз уку, дини дәресләр, туклану, ял итү, барысы да мөселманча шәригать кушканча биредә. Балаларның ял иткән вакытта да дини кануннар буенча яшәүләренә ата-аналар да канәгать.